Әссәламү алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр, сез Татарстан Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Шаулап гөрләп WorldSkills халыкара эшче һөнәрләр чемпионаты узып китте һәм шул уңайдан әлеге вакыйгалар эчендә кайнаган милләттәшләребезнең берсе Казан халык һөнәрләре техникумы директоры Раушания Сәүбанованы студиябезгә чакырдык. Рушания Кыяметдин кызы Сәүбанова Татарстан Республикасы Чирмешән районының Туймәт авылында туып үскән. Казан дәүләт мәдәният институтын, Идел буе федераль университетын тәмамлый. 1986 елда хезмәт юлын КАМАЗ заводында башлап җибәрә. 1990 елдан Урыссу эшчеләр бистәсендә склад мөдире, кладовщик эшендә. 1996 елдан Ютазы районы мәдәният йортында эшли, башта методист, аннан районның мәдәният бүлеге мөдире. 2001-2005 елларда Питрәч районы мәдәният бүлеген җитәкли. 2010 елның августыннан Казан халык һөнәрләре техникумы директоры. Педагогия фәннәре кандидаты, мәдәнияттәге казанышлар өчен күкрәк билгесе һәм Казанның меңьеллыгы, шулай ук Россия дәрәҗәсендәге медальләр иясе. Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре. Хәерле көн, Рушания ханым. Хәерле көннәр. Менә бу халыкара чемпионат сезгә ничегрәк кагылды, ниндирәк тәэсире булды? Эчендә кайнагансыздыр дип беләбез. Әлбәттә, эчендә кайнадык. 2013 елдан инде безнең Казан халык һөнәрләре техникумы шушы чемпионатка инде катнашып килә. Без инде региональ, националь, милли, милләтара конкурсларда катнашып, зур гына дәрәҗәле урыннарда алдык. Безнең инде 17 елда Валиуллин Фаннур дигән егетебез инде национальный чемпионатта инде беренче урынны алып, алтын медаль алды. Һәм быел инде Залаев Данил дигән егетебез икенче урынны алды. Бу ювелир компетенциясе буенча, зәркәнче ювелирлар компетенциясе. Һәм ташларны кырлау огранка компетенциясе буенча безнең Латыпов Илгиз алды беренче урынны региональ этапта һәм националь этапта инде ул икенче урынны алды. Быел инде Софиева Региновыз икенче урынны алды националь этапта. Болар инде зур күрсәткечләр дип әйтер идем. Балалар өчен дә зур этәргеч. Бу милләт пәрвәр инде үзебезне күрсәтеп, шушы милләтләр арасында югалып калмыйча, үзебезнең студентлар шундый дәрәҗәләр күрсәтә алган икән, бу инде уку, укыту материаллары һәм эшләү тәртипләре дөрес, камил дип уйлыйм инде мин. Әлбәттә, ул куелган хезмәтнең нәтиҗәсе. Нәтиҗәсе. Менә үзегезнең техникумда турыдан-туры кайсы илләрдән катнаштылар, кемнәр килде? Безнең техникумга инде 16 илдән катнаштылар. Анда инде Индия, Швеция, Великобритания, Бельгия һәм башка илләрдән инде бик күп катнаштылар. Беренче урынны безнең алды Россия җыелма командасыннан җегетебез. Беренче урынны алтын медальне алдык Россия. Тулаем алганда бик зур күләмдә, бик эшлекле, тырышлык белән чит илләрдә дә, менә чит ил ягыннан килгән студентлар да бик үзләрен матур итеп күрсәтеп, анда Кытай делегацияләре бик каты миңа ошады инде. Япониядән килгән егетләребез бик тырыш, үзләрен күрсәтеп эшләде. Бик эшлекле булды анда. Экспертларның эшләре дә, балаларның тырышлыклары да. Ничектер әкрен генә бездә бит инде әзрәк мөхит, Россиядә әзрәк таләпчәнлек бар. Ә чит ил килгән балаларның алларына экспертлары тезләнеп, аңлату эшләре алып барып, ничектер менә башка төрлерәк караш, икенче мөхит, икенче мөхит. Менә шул яклары бик ошады инде. Безгә үзебезгә бик зур опыт алдык. Укытучылар да шунда кайнады безнең барып, без әле статистлар, менә башка компетенцияләргә булыштык инде. Нарысын шушы килеп карау посетительләр программасында катнаштык. Балалар да инде әле президент белән дә очрашулар булды. Үзегезнең игътибарны җәлеп иткән чит илдә булган кебек булдык. Менә үзебезнең илдә чит ил мөхитендә кайнадык. Менә шул. Әлбәттә инде. Менә чит илләрдән күргән ниндидер яңарак һөнәрләр бар инде. Менә кара, безгә моны кертергә кирәк икән, кара, моны да эшлиләр икән дип шундый үзегез өчен ачыш ясаган юнәлешләр булдымы, компетенцияләр дип әйтик? 13 елда, әгәр дә карасак, безнең өчен мерчендайзинг дигән, аннары соң хендмейд һәм башка. Әйе, менә шушындый компетенцияләр безгә яңа иде, но без һәр елда-елда катнашып килгәч, безнең өчен бу һөнәрләр инде яңа түгел. Яңа түгел, без аны катнашабыз һәм Россия күләмендә, Татарстан күләмендә инде ул һөнәрләрне камилләштереп, һәрбер уку йортлары аны уже кертте, үзләре укыталар. Рушания ханым, менә яшьлеккә кайтыйк әле. Сез бит Ютазыда эшләгән заманнарда сезнең ниндидер бер эстрада төркеме бар иде. Үзегез җырлый идегез, җырлар яза идегез. Менә шул чорлар сагындырамы? Ходай биргән кәсеп дип уйлыйм инде, менә ул бары кәсеп, аны Ходай биргән. Мин җырларны әле бүген дә язам, шигырьләрне язам, аннары соң җырлыйм да, үзем студиям да бар, шушы студияда җырлап яшим инде. Сагындыра, ул Моңсар ансамблен инде мин төзегән идем 96 елда. Аның 2002 елда мине кунакка да чакырдылар инде, концертлар да куеп киттек, Ютазыга кайтып. Әлбәттә, саңгыранда ул бит инде ностальгия. Бер төрле үзеңнең башлагандагы хобби дип әйтә алмыйм мин ул. Бу һөнәр, ансы да аның һөнәр. Әлбәттә. Ансы да аның һөнәр. Ул вакытта безнең ансамбль фонограммага кушылып йырламый иде. Анда гитарасы, клавиши һәм башка-башка бөтен инструментлары да аның җанлы рәвештә без аны халык алдына чыгып җырлыйдыр идек. Минем баянга гына да ул вакытта 56 җырым бар иде. Баянга гына да без чиста баянга чыгып, әле Башкириядә гастрольләргә баргач, ут сүнде. Мин әйтәм, нишләргә? Егетләр инде кабалана башладылар. Мин әйтәм, егетләр, бер концертлык җыр бармы әйтәм. Минем инде иптәшем Эльмир бит инде баянда уйный. Чыгып шулай концертны куйдык инде. Башкирия безне бик яхшы кабул итәдер. Әлбәттә, ул Ходай биргән талантны югалтырга ярамый. Һәм шулай дәвам итә дә ул. Бүгенгесе көнне дә ул җырларны язам инде мин. Аллаһ Тәгалә биргән шигырьләрне чыгарам. 90-нчы елларның урталары инде бу. Мин дә хәтерлим әле, хәтта дәүләт радиосыннан да Ютазының бөдрә таллары дигән җыр бик еш яңгырый. Менә шул төркемнеке булган инде сезнең җырлар. Менә техникум халык һөнәрләрен яшәтә дип әйтәбез бит инде. Монда рәсем сәнгате дә бар сезнең, әйме? Көмешчелек, зәркәнчелек, күн эше, агач ую, керамика. Менә тагын ниндидер киңрәк юнәлешләр алырга исәбегез бармы? Нәрсәләр кертергә мөмкин? Бар. Менә тукучылыкны күтәреп җибәрәсе килә. Чөнки безнең әйме җитми орнаментлар. Шушы тукучылыкны әгәр дә без дизайнерларга укытсак, үзебез орнаментларны, келәмнәрне үзебез булдырыр идек. Балаларны өйрәтергә кирәк. Бүгенге көндә бит инде безнең бик авыр бара. Әле бөтен ил күләмендә без Үзбәкстанда җиңеп чыктык. Безнең кожадан эшләнгән келәмебез һәм ювелирный безнең зәркәнчелек яктан эшләгән кальебыз, әйттеләр инде, шыпырт кына беренче урынны алган диеп. Менә шушы бөтен илләрдән килгән катнашучы һөнәрчелекнең буенча аларда үтә фестиваль. Шунда инде менә 2 атналык фестивальгә барабыз. Ефәк юлы конкурсы аларда менә шул фестиваль үтәчәк һәм без шунда катнашырга барабыз. 2 атналык анда безнең инде мастер-класслар да була һәм без үзебезнең Татарстан Республикасында күрсәтәчәкбез. Әлбәттә, менә һөнәрчелекне без укытып, менә күп уже безне бетереп чыккан балаларыбыз, студентлар үзләренең эшләрен башлап җибәрделәр. Әле генә дә менә Сөембикә журналында безнең 2 студент, алар рәссамлыкны тәмамлаганнар иде. Алар хәзер үзләре зәркәнчелек буенча эмаль технологиясен җәелдереп, үзләренең эшләрен эшләп киләләр. Һәм күп-күп, әгәр дә менә шулай берәмтекләп җыеп, халыкны камил өйрәтсәк, үзебезнең хет бәләкәй генә орнаментны булса да тагып, күрсәтеп йөргә, безнең халык халыкчан булырга тиеш. Менә кечкенәдән башларга кирәк. Кечкенәдән башларга кирәк һәм халыкны уятырга кирәк. Инде минемчә инде халык бик уянып та килә хәзер, Аллага шөкер. Менә мировой чемпионатта инде без 6 площадкада эшләдек. Аның икесе инде аның вип-зонада без күрсәттек инде, һәм калганнары мастер-класслар. Чит илдән килгән бөтен ил халыгына килеп, безнең площадкаларда мастер-классларны өйрәтеп, өйрәнеп, күрсәтеп һәм шушы сувенирларны сатып алып, төрле-төрле илләргә безнең сувенирларыбыз китте инде менә. Бөтен илгә китте инде. Анда инде нинди генә халык юк иде инде. Барысы да рәхмәтле. Техникумыбызны килеп карап киттеләр. Технологияне өйрәнеп киттеләр. Бөтен даже учебный программаларга хәтле, уку-укыту программаларына хәтле аларга биреп җибәрдек. Һәм аларның технологиян алар безгә алып килгәннәр, флешкада материалларын бирделәр. Ул бит менә опыт бит ул. Мировой опытны үзеңә алып, камилләштереп, кертеп, шуны уку технологияне бәләкәй генә үзгәртеп, аннары соң инде минем республикага да бик зур рәхмәтем әйтәсем килә. Чөнки менә шушы WorldSkills юнәлешендә эшләп, без шундый зур мировой тренд белән эшли торган уку, укыту материаллары алдык бит без, базаны ныгыттык бит. Аннары соң президентыбыз килде безнең техникумга 18 елда. Ул безгә ресурсный центр ясады. Бүген шушы ресурсный центрның Бүген ике группа безгә платныйга керделәр. Әле без әле бюджет урыннарын тутыра алмый идек. Ә бүген уже ике группабыз безнең платныйга. Әлбәттә, Димәк, теләүчеләр арта? Артты, артты. Менә шушы WorldSkills ягыннан да, аннары соң бүген уже халык уяна, теләп килә, мастерлар исеменә киләләр. Менә мин шул мастерга киләм, мин бу мастерга киләм дип киләләр. Теләп килә икән бу балалар, бу зур дәрәҗә. Менә мастер дидегез, бу уңайдан да чемпионат ярар ул булды, матур хатирәләр калдырып узды да китте, ләкин бит әле сез көндәлек эш, сез һаман менә шушы серле, тылсымлы дөньяны өйрәтәсез балаларны. Көн саен, әйме, көн арты көн, атна саен атна дигәндәй. Менә ул остазларны каян аласыз, ул мастерлар, алар бит меңгә бер туа торган теге русча әйткәндә штучный товар. Без балаларны килгән мастерларны, алар теге рәсем укытучысы, ниндидер менә шул укытучылардан башлап китте, башланып китте безнең. Юк. Чын мастерлар, үзләренә эшли торган мастерлар, анда инде аена өчәр йөз мең аларның кереме, алар килми дә, укытмый да. Аларны даже мин йөрдем бер елны история костюмы, шул тарих, костюм тарихын өйрәтергә кеше эзләп йөрдем. Бар әйме, но алар укыта алырлык, аларның опытлары юк. Алар үзләренә шул кәсебен ачканда җибәргәндә эшли, ә укыта алырлык опыты юк. Чөнки безнең бит инде федераль таләпләр буенча хәзер программалар. Анда таләпләр бик зур. Югары. Югары куелган таләпләр һәм бүген бала безнең һөнәрсез чыкмый. Менә алар ай бит бүген әгәр дә дизайнга керә икән, күн мозаикасы буенча кружокларда йөреп, зәркәнчелек буенча кружокларда йөреп, биш-алты ул үзенә һөнәрне үзләштереп чыгып китә. Һәм әлбәттә алар бүген бик востребованный студентлар, югары уку йортларына да керәләр, группасы группасы белән безнең федераль университетына да керәләр балаларыбыз, Питерга да, Мәскәүгә дә, һәм безнең КНИТУ, институт культураларга барсына да укучыларыбыз кереп бара һәм үзләренең эшләрен ачып җибәрәләр. Киредән техникумга килеп, үзләренең группалары бар, бәйләнештәбез. Үзләренең юлларын югалтмыйча, кыйблаларын югалтмыйча килеп. Һәм менә чемпионатта катнашкан Валиуллин Фаннур бүген бездә укыта, Латыпов Илгиз тренировать итә. Софиева Регина безнең хәзер бит ачтылар, Союздан без алдык 60 өлкән кешене, пенсиягә чыга торган кешеләрне бушка бюджет акчасына 6 миллион акча выиграть итеп, 60 кешене укытабыз. Менә шушы 60 кешене Софиева Регина, Латыпов һәм Залаев Даниллар, Илгизләр укыталар. Бүгенгесе көнне уже менә август аенда без группаны укыттык, сентябрь, октябрь, ноябрь 3 группа, 4 группаны хәзер укытачакбыз. Киләләр, өлкәннәр дә килә. Өлкәннәр дә килә, пенсионерлар да килә. Илле-илле биш яшьтә чыккан пенсионер бит инде ул өйдә утырырга тиеш түгел. Әлбәттә. Баласын инде булышадыр инде ул баласына садикка итергә алып кайта. Садиктан итеп алып кайткан арада бит инде күпме вакыт бар. Ә бит монда килеп бюджет урынына укып, ул бит күпме кәсеп ала ала үзенә. Күпме кәсеп ача ала һәм нинди һөнәрләр генә үзләштерергә булмый. Үзенең иҗади потенциалын да бит әле гамәлгә ашыра. Әлбәттә, әлбәттә. Безнең ишекләр һәрвакытта да ачык. Кичкә хәтле, тугызга хәтле техникум хәзер 2 сменада эшлибез. Безнең әле площадкаларыбыз җитми, площадьларыбыз хәзер кечерәк, кечерәйде инде. Әле производственный площадьлар кирәк ачарга. Шундый зур оборудованиелар хәзер кайта. Безнең президент бүлеп биргән инде. Иң зур рәхмәт безне инде президентыбызга әйтәсе килә. Бик зур оборудованиелар. Бүген нанотехнологияләргә туры килерлек итеп, чит илләрдә көнләшеп китте безнең оборудованиелар карап. Чит илләрдә көнләшеп китте. О, дип, кара инде ди, монда нинди технологияләр, балаларны мастер-класс күрсәттеләр балалар чемпионат барган вакытта. Аларның бик исе китте. Чөнки без чит ил опытында күреп кайттык, анда да күрдек аларның. Аларның теге безнең садик бинасы кебек кечкенә генә биналар, шунда җиде-сигез студент укый, но алар течение көне буена инде аларның течение дня куелган. Ә безнең бит егерме бишәр бала, монда параллельно бара учебный процессы да, укыту процесслары да, һәм уже профессиональный модуль да куйган. Аннары соң уже практический модуль да куйган. Алар аларны күреп исе китте. Безнең точ шул, точ федераль стандартларга туры килеп, мировой стандартларга туры килеп алып барыла хәзер уку укыту процесслары. Менә Рөстәм Нургалиевичны атап үттегез. Чыннан да республика җитәкчелеге техникумның илле биш еллыгында сезгә бик югары бәя биргән иде һәм бәя биреп мактау гына түгел, ниндидер яңа бурычлар да куйган. Бурычлар Менә шунда бик әйтик күп. әле. Ул милли костюм буенча бугаймы? Милли костюм буенча безнең инде ун өченче елдан бирле инде һаман шушы милли костюмны күтәрергә, күтәрергә, күтәрергә. Аны шул күтәрәләр дә төшеп китә инде, күтәрәләр дә төшеп китә. 2 елдан безгә килгәннән соң инде президент әйтте, безнең әле зур бурыч тора өстә, шушы милли костюмны күтәреп җибәрергә. Әле генә менә булды министр, мәдәният министрлыгы Ирада Газиянова бик зур киңәшмә үтте. Анда Алла теләсә, безнең әле ул республика күләмендә генә түгел, ә бөтен ил күләмендә шушы фестивальне җибәрергә. Беренче этабы инде менә хәзер әле генә отчет биреп чыктык инде без. Фестивальнең хәзер шул рәсемнәрен, милли костюмның рәсемнәрен кертү, аннары соң төрле илләргә положениелар җибәреп, бөтен ил катнашын. Безнең бит татар милләте генә түгел, безнең Татарстанда гына да 7 милләт бар. Ул марилар, чуашлар, удмуртлар, менә бөтен илнең үзенең милли костюмын күтәреп, без аны ниндидер элементларын гына кертепме, аның бөтенләй инде, аннары соң безнең сәхнә киемнәре бик начар хәлдә бит ул. Нинди генә кием кимиләр, әй бит. Сатып алалар да Вьетнам рыногыннан ниндидер элемент өстиләр дә, алай булырга тиеш түгел. Ул зәвыклы булырга тиеш. Ул менә мин татар дип торырга тиешләр. Без Үзбәкстан, Кыргызстан, Төркмәнстан илләренә карап, Әзербайҗаннарга барып, әйме исебез китә аларның костюмына. Безгә дә килеп, кеше карап, исе китәрлек шундый костюмнарыбызны. Бар бит ул безнең, милләтебез сакланган бит ул. Музейларда гына ятырга тиеш түгел ул. Кеше киеп, үзе менә мин милләт дип чыгарга тиеш. Менә шушы әйберләрне куйдым бурыч. Алла теләсә, Министерство культуры да ул вопрослар күтәрелде, куйдык ул бурычны. Алла теләсә, менә шушы президент исеменнән зур иттереп, шушы костюмнарыбызны һәрбер халыкка, балалардан башлап, садик йортларыннан башлап, һәрбер мәктәпләрдә ул әйберне эшли башларга тиешбез. Без уже ул задачаны өстебезгә куйдык. Аны Алла теләсә эшләп чыгабыз. Рушания Кыяметдиновна, менә сез чит илләрдә шактый еш буласыз. Берсендә әйткән идегез, шаяру булмагандыр дип уйлыйм, аягымдагы теге Алдылар. салдырып алдылар аяк киемемне. Чүәгемне салдырып алдылар. Әле генә менә чемпионат барышында сапогимны сатып алып киттеләр. Үзебезнең милли, ул бит менә татарларда гына булган, Татарстанда гына булган чүәкләр, күн мозаикасы, ул безнеке генә, ул бүтән илдә юк. Тамбур белән чигү бар әле, алтын белән чигү бар әле, үзебезнең зәркән элмәләре бар әле, үзебезнең татарларга гына хас булган. Менә күн мозаикасы ул, действительно күкрәк киереп әйтеп була, ул безнеке. Ул бит менә бу мозаика киселә дә берничә кожа өстәп-өстәп куелган. 7 кожаны куеп кискәннәр шушы узорларны, аннары мозаикалаштырып, күчереп-күчереп узорлар төзегәннәр дә, һәм шуның белән матур итеп бизәкләп, аның бит әле чигүе дә, аның ул сүтелми дә, ертылмый да, һәм мәңгелек ул. Менә мин үземнең әбинең намазга кия торган читеге. Мин аны беркемгә дә сатмыйм инде. Миңа инде хәзер биш-алты пар егетләрдән тектереп алдым инде үзенә махсус. Ул чит илләргә барган саен сатылып бетте. Бер читегем дә калмады. Менә соңгысын тагын чемпионатта инде кысаларында сатып алып киттеләр. Малайзиягә китте инде анысы. Димәк, анда милли шушы эшләнмәләребезгә ихтыяҗ зур. Бик зур, бик зур. Алар үзләренең милләтләрен санный. Һәм менә бу чемпионатның соңгы көнендә, ябылыш вакытында һәрбер ил үзенең баласын, һәрбер площадкада катнашкан баласын милли киемнәр киеп котлап чыктылар. Һәм милли үзләренең җырлары белән, биюләре белән, милли киемнәре белән котлап чыктылар. Ул малазистлар, ул шведлар, австралиялар, Великобританиялар. Минем исем китте, без авыз ачып торабыз инде. Без әле әзер түгел аларга. Аннары егетләрне җыеп китереп, әйтәм, әйдәгез без үзебезнең егетебезне тоже Россиячә инде, без Россия командасы булгач, Россиячә инде котлап алдык инде. Менә шулай. Димәк, әле алда шактый гына зур бурычлар тора икән. Тора. Менә сездә чыннан да техникумда булганым да бар. Анда бик кызыклы гына яңа җиһазлар, оборудование бит инде менә сез аларны алып торасыз һәм грантлар белән бик оста эш итәсез дип аңлыйм. Алга таба да бу дәвам итәчәктер дип беләм. Дәвам итәчәк. Әле без хәзер автономный ясадык үзебезнең техникумыбызда. Автономный булгач инде без хәзер зур керемнәр белән ачыктан ачык эшли алабыз. О, әле бит ул бюджет кысаларында әзрәк без кысанрак эшлидер. Хәзер автономия булгач инде акча да эшли алабыз. Аннары соң хәзер безнең оборудованиеларга килеп производстволар көнләшеп тә карыйлар. Кара әле уку йортында ничек шундый оборудованиелар булырга мөмкин? Бу менә WorldSkills-та катнашып инде, әлбәттә, шундый зур оборудованиелар алып, ресурсный центрның оборудованиелар булып, бу беренчедән Ул бездә кирәк. Иң беренче ул уку йортларында булырга тиеш андый оборудованиелар. Бала камил өйрәнеп шушы оборудованиеларны. Аннары заводлар монда предпринимательләрме үзләренә куеп, балалар шушы һөнәрне уже эшләп, ничек эшләргә икән, анда өйрәтергә тиешләр. Менә шундый связка ул дөрес була ул. Дөрес була ул. Безнең оборудованиелар хәзер мировой таләпләргә туры килерлек. Безнең генә техникум түгел, бөтен уку йортлары. Кемнәр ресурсный центр алды, безнең инде без 65-нче идекме, 65-нче ресурсный центр булдык. Һәм ул ресурсный центрның иң беренче бурычы балаларны укыту, икенче бурычы үзен үзе окупать итү. Менә хәзер бит инде гомер буена хөкүмәт бит инде безне акча бирми, аны эшләп була. Әгәр дә менә миңа тагын дополнительный производственный площадьлар бирсәләр, без үзебезне камил ашата да алырбыз кебек. Миңа калса. Иншалла шулай булсын. Менә бу шәкертләр арасында, сезнең студентлар арасында Россиянең төбәкләреннән килгән, чит илдән килгән шәкертләр, студентлар бармы? Бар. Чит илдән килгәннәре юк. Без инде Казахстаннан укыткан идек, Кытайдан безнең студентлар укып киткән иде элеккеге елларда. Быелга юк. Рәсәй төбәкләреннән, Пермьнән безнең бик күп киләләр. Самарадан менә бу Залаев Даниловыз, Самара җегете ул, Тольятти җегете, аннан ул аннан катнашты. Аннан да менә делегация килеп безнең техникумны карап китте, безнең чемпион дип. Хәтта инде без аны укыттык. Алай да Чебоксардан, Питердан да килеп укучы кызыбыз бар. Анда керамика бюджет урыны калмагач, безгә килеп Питердан укып китте. Һәм безнең Тобольский татары килеп керамикага укып китте. Себердән. Себердән хәтле килгән. Төрле Россия төбәкләреннән бар укучыларыбыз. Менә сез сөйләгәннәрдән, Рушания ханым, мин шуны аңлыйм. Монда сезгә бик күп төрле һөнәр иясе булырга туры килә үзегезгә. Оештыручы да, культмассовик та, җырлатырга да, биетергә дә, әле фәнни эштә алып барырга кирәк. Чөнки менә бу сәнгатьнең тарихына чумарга кирәк бит инде. Ул һөнәр эзләп, актарып, казып чыгарыр өчен шулай бит. Әйе. Безнең менә хәзер Аллага шөкер художественный совет дип әйтим инде, попечительский совет. Бик әйбәт, бик булышып эшли башладык. Менә мин инде сайлап кына анда керттем милләтпәрвәр кешеләрне генә. Аннары соң ничектер техникумга булыша алучы кешеләрне генә. Безгә бит акча мәсьәләсе ул булышу түгел, ул акча кирәкми. Акчаны булса аны кем дә эшли акчага. Монда ниндидер яңа идеялар белән милләт өчен янып, киеп, һәм менә шушы менә мин карамыйм татар милләте генә дип. Безнең менә һәрбер милләт югалтмаска тиеш без чуашны да, югалтмаска тиеш удмуртны да, марины да, бөтен милләтне саклап, телен, гореф-гадәтен. Безнең милли көннәр бар. Без шундый мероприятиеләр үткәрәбез. Бүген чуаш көне, иртәгә удмурт көне, аннары башка көн, менә көрәшен көне, төрле-төрле-төрле илләрнең, илләр дип әйтәм инде мин, чөнки алар илләр югалтмаска тиеш. Тел мәсьәләсенә килгәндә, хәзер инде телне югалтабыз, югалтмыйбыз без телне. Һөнәрләребез югалмый икән, телебез дә югалмый. Гаиләләребез югалмый икән, ниндидер элек-электән 7-8 телне белгән безнең бабаларыбыз, перс телендә, фарс телендә, әйме, гарәп телләрендә. Төркчәне, бөтен телне белгәннәр, бабайларыбыз. Нишләп без куркып торырга тиеш? Бу төрек телен өйрәнсә, татар телен югалта. Югалтмый, югалтмый. Менә минем үземнең кызым керде төрек лицеена. Ул анда барды, ул камил татарча сөйләшә. Ул камил төрекчә сөйләшә. Инглизчә сөйләшә. Русчасын әйтмибез инде. Русчасын сөйләшеп тә тормыйбыз инде. Ул алар инде әнә шушы телефоннарына капланганнар инде, аларны бер эшләтеп тә булмый. Чөнки бит инде замана балалары, замана баласы булгач, без анда телефоннарын гына тартып алып, аларны үзгәртеп булмый. Анда да күтәрсеннәр үзләрен, төрле яклап. Ул китте телләр өйрәнергә. Бүген инде, бүген медик булам, мин төрле илләрдә белем алып, төрле ниләрдә белем алып, шулай кайтып, үзебезнең Россиядә зур врач булырга дип шулай хыяллана торган бала инде. Иншалла, уңышлар юлдаш булсын, исән-сау эшләп кайтып милләтебезгә хезмәт итсен, нәкъ менә әнисе кебек. Сезгә бик зур рәхмәт, Рушания ханым, чыннан да менә киң кырлы шушындый мәгърифәтчелек эшчәнлеге алып барасыз. Без инде техникумның уңышларын күреп сөенәбез. Бигрәк тә милли һөнәрләребезнең яңадан гамәлгә кайтуына, тормышка кайтуына куанабыз. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур, бик зур рәхмәт үзегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Казан халык һөнәрләре техникумы директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Раушания Кыямәтдин кызы Сәүбәнова булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.